Каля алейхи салату вассалам. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи вассалам әйтте: Мән әззана синтәй ашрата санатан ваҗабат ләхул җанна. Ва кутиба ләху битәзинихи фи кулли яумин ситтуна хасанатан. Ва би икаматихи thalathuna хасанатан. 12 ел буе азан әйткән кешегә җәннәт мәҗбүри булачак. Һәм аңа аның азаны өчен көн саен 60, ә каматы өчен 30 яхшы гамәл язылачак. Көн саен азан әйткән өчен 60 гамәл, ә инде камат әйткән өчен 30 гамәл язылачак. Сахабалар бу хәдисне белделәр. Шуңа күрә алар гел азан, азан, ягъни камат әйтергә ашкынып торалар иде. Һәм шуңа күрә инде бүген әгәр мөмкинчелек бар икән, азан әйтергә, азан әйтергә кирәк. Намаз вакыты җитте икән, намаз укыр алдыннан азан әйтеп, икам әйт, э, камат әйтеп намаз укырга кирәк. Хәтта өйдә үзең генә укыганда да. Намаз укыр алдыннан башта азан әйт, әгәр дә мәчеттән ерак торасың икән, шуннан соң икама, э, камат әйт, һәм инде сиңа азан өчен, камат өчен шулай ук әҗер, савап язылачак.